Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Hücum итүче тоткарланган укучылар зыян күрмәгән 37-нче лицейда булган вакыйганың нечкәлекләре. Күңел җылысы белән Адымнар гимназиясе укучылары хәрбиләр өчен коры душ ясарга өйрәнделәр. Сәламәтлек турында кайгырту, Түбән Камаларны диспансеризация узарга чакыралар. Быел Түбән Камда 5 мәктәп яңартылачак. Узган ел нәтиҗәләре буенча Түбән Каманың 16 укучысы республика дәрәҗәсендәге олимпиадаларда җиңүче һәм призер булып танылды. Мәгариф идарәсенең хисап сессиясендә тагын нәрсәләр турында сөйләштеләр. 6-нчы рәттән җиңү. Нефтехимик Мәскәүнең хоккей командасын җиңгән. Ашыгыч ярдәм бригадасы Эчке эшләр идарәсе белгечләре янгын сөндерү машинасы. Барлык оператив хезмәтләр бүген 37-нче лицей бинасы территориясын уратып алдылар. Рәсми мәгълүматлар буенча 13 яшьлек малай мәктәптә 3 петарда шартлаткан һәм пычак белән җыештыручының кулын яралаган. Укучылар арасында зыян күрүчеләр юк. Тулырак алдагы материалда. Ата-аналар тикшерү постынан балаларының чыгуларын көтәләр. Укучыларны иртән ашыгыч рәвештә эвакуацияләр. Сәбәбе 37-нче лицейда булган гадәттән тыш хәл. Вакыйга урынына килгән Радмир Биляев бу турыда аңлатма бирә. По предварительной информации, он взорвал 3 петарды. Якынча мәгълүматларга караганда 7-нче сыйныф укучысы 3 петарда шартлаткан, шуннан соң җыештыручыга һөҗүм иткән һәм качкан. Аннары аны тоткарлаганнар. Компетентлы органнар фаҗиганың сәбәпләрен ачыклаячак, алга таба мондый хәлләрне кисәтү һәм булдырмау юнәлешендә эш башкарылачак. Укучылар арасында зыян күрүчеләр юк, алар кабинетларга кирип бикләнгәннәр. 13 яшьлек малай оператив рәвештә тоткарлана һәм хастаханәгә китерелә. Мәктәп хезмәткәренә дә барлык кирәкле медицина ярдәме күрсәтелә. Пациент травматология бүлегенә китерелә, хәзер стационарда дәвалана. Хәле канәгатьләнерлек, гомеренә куркыныч янамый, барлык дәвалау диагностика чаралары комплекслы үткәрелә. Радмир Биляев зыян күрүченең хәлен белеште. Түбән Кама мэры шәһәрдәшләр исеменнән хатын-кызга күрсәткән батырлыгы өчен рәхмәт белдерде. Малай балалар хастаханәсенә озатыла, аңа барлык кирәкле ярдәм күрсәтелә. Лицейга ашыгыч рәвештә укучының әти-әнисен чакырганнар. Алар белән эш алып барыла. Тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Әлеге очракны Татарстан прокуратурасы контрольгә алган. Педагоглар, укучылар һәм аларның ата-аналары өчен психологик ярдәм оештырылган. Кайнар линия телефоннары экранда. Гөлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Дәвам итәбез. Бер дәрес эчендә 300 донә коры душ ясаганнар. Бүген игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары Адымнар гимназиясендә осталык дәрес үткәрделәр. Анда 3-нче сыйныф укучылары катнашты. Башта технология нечкәлекләре белән таныштылар. Аннан соң эшкә тотындылар. Комплектта тукыма кисәге, махсус сыйыклык сеңдерелгән салфетка һәм куллану тәртибе. Балалар шуларны тырышып пакетларга тутырдылар. Моннан тыш малайлар һәм кызлар солдатларга хатлар да яздылар. Кагаз битләрендә иң изге теләкләр. Сәламәтлекнең гомуми торышын 30 минут эчендә тикшереп була. Сүз диспансеризация турында бара. Максаты авыруларны башлангыч стадияда ачыклау һәм аларны вакытында дәвалау ди табиблар. Профилактик чара 18 яшьтән 39-га кадәрге гражданнар өчен 3 елга бер тапкыр үткәрелә. 40 елдан соң табибка ел сайын күренергә кирәк. Түбән Камаларны 3 урында, 1-нче, 2-нче поликлиникалар һәм консультатив диагностика үзәгендә кабул итәләр. Шунысы мөһим, диспансеризация бушлай, документлардан полис һәм паспорт кына кирәк. Быел Түбән Каманың 5 белем бирү йортында капиталь ремонт узачак. Булар 8-нче, 12-нче, 16-нче, 20-нче мәктәпләр һәм Муса Җәлил исемендәге 1-нче гимназия. Бу хакта Мәгариф идарәсенең хисап сессиясендә Айдар Гарифуллин белдерде. Мәгариф идарәсе җитәкчесе билгеләп үткәнчә, шәһәр һәм районда 59 мәктәп эшләп килә. Аларда 35 меңгә якын бала укый. Соңгы елда укучылар саны шактый кимегән. Бу илдәге демографик проблем белән бәйле. Гомумән алганда Түбән Камалар мәгариф өлкәсендә зур уңышлар күрсәтәләр. Узган
узган ел нәтиҗәләре буенча Түбән Каманың 16 укучысы республика дәрәҗәсендәге олимпиадаларда җиңүче һәм призер булып танылды. Татар теленнән халыкара олимпиадада 2нче гимназия укучысы Юнусова Мәдинә призер булды. Шунысын да билгеләп үтәс килә, 24нче лицейның бер укучысы гарәп теленнән төбәкара олимпиадада җиңү яулады. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077. Түбән Камада Россия халыклары бердәмлеге елын тантаналы рәвештә ачык дип игълан иттеләр. Аның кысаларында шәһәр музеенда рухи чыганаклар дигән күргәзмә эшли башлады. Экспозицияда чиркәүләр һәм мәчетләр сурәтләнгән картиналар урын алган. Аларны безнең хәбәрчебез дә күреп кайтты. Красный Ключ бистәсендәге мәчет, Афанас авылындагы чиркәү, экспозицияда Түбән Кама шәһәре һәм районындагы гыйбадәтханәләр сурәтләнгән картиналар урын алган. Рухи чыганаклар күргәзмәсе Россия халыкларының бердәмлеген чагылдыра ди оештыручылар. سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم. Күргәзмәне ачу тантанасында шәһәр җитәкчеләре, руханилар, ихлас үзәгенә йөрүчеләр, православие якшәмбе мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләр катнашты. Муса Әшрапов та Габдулла Тукайның «Таян Аллаһка» шигырен очраклы сайламаган. Эй бәһале, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллаһка. Түбән Камада Россия халыклары бердәмлеге елын тантаналы рәвештә ачык дип игълан иттеләр. Чараның дулкынландыргыч мизгеле Түбән Кама районы имам мөхтәсибенең Түбән Кама әләмен шәһәр музеена тапшыру. Аның белән Салих хәзрәт Ибраһимов Африкада урнашкан Килиманджаро тауына менгән. Экспедиция музейдагы чара кебек үк төрле милләт вәкилләре берләштергән. Нурия Нигъмәтуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Нефтехимик рәттән 6нчы җиңү яулады. Түбән Кама командасы Мәскәүнең Динамо хоккейчылары белән очрашты. Исәпне кунаклар һөҗүмчесе ачты. 3нче периодның уртасында безнең спортчы Матвей Заседа уен хисабын 1-1 итеп тигезләде. Бу аның беренче алкасы. Өстәмә вакытта командалар гол кертмәделәр, булетлар сериясендә бүреләр көчлерәк булып чыкты. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.